В рамках курса «Читаем на татарском» продолжаем знакомить вас с мировой классикой на татарском языке. Этот текст вместе с нами можете читать на сайте azatlyk.org/ada. Фарсы илендә бер ярлы тегүче яшәгән. Аның хатыны һәм Галәүетдин исемле улы булган. Малайны укытырга әтисенең акчасы булмаган. Шуңа ул аны үзе кием тегәргә өйрәткән. Галәүетдин өйрәнергә теләмәгән. Атасы өйдән китсә, урамга йөгергән. Ул иртәдән кичкә кадәр иптәшләре белән шәһәрдә чыпчык аткан. Аннан кеше бакчаларына кергәннәр. Йөзем, шәфталу урлаганнар. Бигрәк тә алар берәр гарип кешене котыртырга яратканнар. Шайтан, шайтан дип кычкырганнар. Аңа ташлар, чирек алмалар атканнар. Малайның әтисе моңа бик кайгырган һәм кайгырудан авырып үлгән. Галәүетдиннең әнисе бар нәрсәне дә саткан. Бераздан акчалары беткән һәм алар мамыктан җеп эрләп сата башлаганнар. Галәүетдин анасына бердә булышмаган. Өйгә ашарга һәм йокларга гына кайткан. Шулай Галәүетдингә 15 яшь тулган. Бер вакыт урамда малай янына бер дәрвиш килгән. Малайга караганда, мин эзләгән малай шушы икән. Аны эзләгәндә мин бик күп газап кичердем дигән. Шуннан бер малайны чакырганда, Галәүетдиннең әтисе кем дип сораган. Шуннан Галәүетдингә әйткән: "Тегүче Хәсәннең улы син түгелме?" "Мин" дигән малай, "Ләкин минем әтием күптән үлде." Дәрвиш малайны кочаклаган да үкереп елаган. "Балакаем, бел, синең әтиең минем энем. Мин бу шәһәрдән күптән киттем. Әтиеңне күрергә килдем. Ә ул инде үлгән. Син әтиеңә бик охшагансың." Аннан бу кеше Галәүетдингә 2 динар акча биргән дә булай дигән: "Бу акчаларны әниеңә бир. Иртәгә сезгә кунакка киләм. Әниең тәмле аш әзерләсен." Галәүетдин өенә кайткан да әнисенә барысын сөйләгән. Әмма әнисе аны бик ачуланган. "Син миннән көләсең, әтиеңнең абыйсы юк иде." "Ничек инде алдалыйм?" дип кычкырган Галәүетдин. "Ул минем абыем. Ул мине кочаклап елады, динарлар бирде. Иртәгә безгә кунакка киләчәк." Икенче көнне малайның әнисе базардан ит, яшелчә алып кайткан, күршеләрдән савыт-саба алган һәм аш әзерләгән. Ул көнне Галәүетдин бер каяда чыкмаган, көне буе абыйсын көткән. Кич дәрвиш килгән. Ул җимешләр алып килгән. Ул малайның әнисе белән исәнләшкән һәм булай дигән: "Үтенәм, әйтегез, энем аш вакытында кайда утырды?" Аңа урынны күрсәткәннәр. Бу кеше шул кадәр борчылган һәм Галәүетдиннең әнисе аңа ышанган. Дәрвиш аңа булай дигән: "Мин бу шәһәрдән 40 ел элек киттем. Шуңа син мине белмисең. Мин Һиндстанда, Гарәп һәм ерак көнбатышта, Мисырда булдым. Шуннан үземә әйттем: син энеңне озак күрмәдең. Бәлки аңа ярдәм кирәктер. Аны табарга кирәк дидем. Һәм монда килдем. Энем инде үлгән, ләкин аның улы бар. Ул әтисе урынына эшләр, әнисенә булышыр." "Юк, бу алай түгел" дигән Галәүетдиннең әнисе. "Минем мондый ялкау баланы бер кайчан да күргән юк. Көне буе шәһәрдә чабып йөри, күршеләрдән йөзем һәм алма урлый." "Киленем, борчылма" дип җавап биргән дәрвиш. "Иртәгә без Галәүетдин белән базарга барабыз. Мин аңа матур киемнәр алып бирәм. Шунда ул кешеләрнең ничек сату иткәннәрен карар, үзе дә өйрәнер. Аннан бер кибет ачарбыз. Ул шунда эшләр, бай кеше булыр. Ярыймы, Галәүетдин?" Галәүетдин бик шатланган һәм тизрәк йокларга яткан. Аның тизрәк базарга барасы килгән. Икенче көнне алар бергә мунчага барганнар. Галәүетдинне юындырганнар, чәчен алганнар, хушбуй сөрткәннәр. Шуннан дәрвиш малайны кибеткә алып барган, аңа матур кыйммәтле киемнәр алган. Абыйсы белән Галәүетдин базарны әйләнгәннәр. Малайның итекләре кечкенә булган, аның аяклары бик авырткан. Ләкин ул моны абыйсына сиздермәгән, уялган. Малайның ашыйсы һәм эчәсе дә килгән. Әмма абыйсы бер дә туктамаган, барган да барган.
Ниһаять, Галәүетдин түзмәгән. Абый, без кайчан ашыйбыз? Монда кибет тә, ашхана да юк. Шәһәрдән дә бер нәрсә алмадык. Әнә теге биек тауны күрәсеңме, диде дәрвиш. Менә шул тау итәгендә ял итәрбез һәм әйбәтләп ашарбыз. Син ашарга кайдан алмакчы булдың, дип гаҗәпләнгән малай. Күрерсең, дип җавап кайтарган абыйсы. Алар озын кипарис агачы янына утырганнар һәм дәрвиш сорау биргән. Син нәрсә ашарга теләр идең? Майда пешкән ныгыт буткасы да ярар иде, абый, дигән Галәүетдин. Синең кыздырылган чебеш ашыйсың килмиме? Галәүетдин түземсезләнеп, килә, килә, дип кычкырган. Баллы дөге буткасы ашар идеңме? Ашыйм, ашыйм, барысын да ашыйм, ләкин син буларны каян аласың? Менә шушы капчыктан, дигән дәрвиш һәм капчыгын шишкән. Галәүетдин капчыкка караган, анда бер ни дә булмаган. Чебешләр кайдасың, дип сораган Галәүетдин. Менә иш, дигән дәрвиш һәм капчыктан кыздырылган чебешләр алган. Менә баллы дөге, пешкән ныгыт буткасы, менә йөзем, инҗир, алмалар. Ризыкларны чыгарып бетергәч, абыйсы малайга: "Әй энем, аша", дигән. "Бу капчыкта ни телисең, шул бар. Капчыкка кулны тыгарга һәм мин сарык ите, хәлвә яки хөрмә телим дияргә кирәк." "Менә мөгъҗиза", дигән Галәүетдин. "Минем әнинең дә шундый капчыгы булса, яхшы булыр иде." "Минем сүзләрне тыңла, булыр", дип җавап биргән абыйсы. "Безгә әнә теге тауга барырга кирәк. Сүземне тыңла. Мин әтиеңнең абыйсы. Киттек тизрәк. Мин сиңа шушы капчыкны бүләк итәрмен." Галәүетдиннең барасы килмәгән, ләкин аның капчыкны аласы бик килгән. Алар тауга киткәннәр. Тауга менгәннәр һәм дәрвиш әйткән: "Галәүетдин, юлда нечкә һәм коры чыбыклар бар. Аларны җый. Мин учак ягам һәм сиңа моңарчы бер кем дә күрмәгән нәрсә күрсәтәм." Галәүетдиннең бер кем күрмәгән нәрсәне бик күрәсе килгән. Ул шунда ук чыбык җыярга киткән. Дәрвиш зур учак яккан һәм нидер язылган агач тартма чыгарган. "Галәүетдин, мин синең чын ир булуыңны телим", дигән ул, һәм тартмадан сары порошок алган да аны учакка сипкән. Шул вакыт учактан сары, кызыл һәм яшел баганалар күтәрелгән. "Энем, хәзер мин сихерли башлыйм. Аяк астында җир ярылыр һәм син зур бер таш күрерсең. Ул ташны аудар, таш астында баскыч күрерсең. Шул баскычтан төш, аннары ишек күрерсең. Ишекне ач һәм алга бар. Нинди генә авырлык очрамасын, туктама. 3 бүлмәне үтәрсең, 4нче бүлмәдә зур бакча булыр. Анда алтыннар, яхшы киемнәр һәм мылтыклы бер бүлмә булыр. Нәрсә телисең, шуны ал, миңа эленгән лампаны алырсың. Кайтканда сине шушы балдак саклар", дип сөйләгән дәрвиш. Малай бик курыккан. "Нигә син үзең төшмисең?" дип сораган ул. Дәрвиш җир астына тегүче Хәсәннең улы Галәүетдин генә төшә ала, дип аңлаткан. Галәүетдин риза булган, аның капчыкны бик аласы килгән. Шулай итеп, Галәүетдин җир астына төшкән. Беренче бүлмәгә кергән Галәүетдин анда бер кара кеше күргән. Ул кеше юлбарыс тиресен кигән. Кара кеше кылычын алган һәм малайга таба йөгергән. Әмма малай абыйының әйткәннәрен хәтерләгән. "Әгәр кулың белән кагылсаң, сиңа бер кем дә һөҗүм итми." Шунда малай бу кешегә кагылган һәм ул кеше йыгылган. Шулай ук юлбарыс һәм йыланнар да йыгылганнар. Галәүетдин 4нче бүлмәгә кергән һәм тынычланган. Каршысында бер кечкенә карчык булган, башка бер кем булмаган. Карчык малайны сәламләгән һәм малай аны кочакларга теләгән. Шунда бүлмәгә йыланнар, йырткыч кошлар, куркыныч арысланнар кергәннәр. Алар малайның әбигә кагылуын көткәннәр, чөнки ул вакытта малай ташка әйләнер иде, бөтен байлык җир астында калыр иде. Әмма Галәүетдин кагылмаган, бүлмәдән чыккан һәм башка бүлмәгә кергән.
Анда зур матур бакча күргән. Анда хуш исле чәчәкләр үскән, кошлар сайраган, җиргә төрле төсле вак ташлар сибелгән. Галәүетдин шул ташларны бик күп җыйган. Ул чак кына лампа турында онытмаган. Галәүетдин лампаны алган, ләкин кисәдә урын калмаган. Малай ташларны бераз бушаткан һәм лампаны кисәсенә тыккан. Галәүетдиннең ташлары авыр булган. Шуңа ул баскычтан менә алмаган, абысыннан ярдәм сораган. Ләкин дәрвиш малайга ярдәм итмәгән. Ул лампаны алырга һәм Галәүетдинне үтерергә теләгән. Лампаны малайдан сораган, ләкин малай бирмәгән. Алайса шунда җир астында кал, дигән дәрвиш, һәм учакка тагын сары порошок ташлаган. Шул вакыт җир ябылган. Бу дәрвиш Галәүетдиннең абыйсы түгел, явыз сихерче булган. Ул җир астындагы хәзинәне тегүче Хәсән улы Галәүетдин генә ала алганын белгән. Бу лампа кешеләргә күп көч һәм зур байлык биргән. Ләкин сихерче лампаның да сихерле икәнен белмәгән. Ул бик ачуланган һәм кайтып киткән. Галәүетдин бик курыккан, абысыннан ярдәм сораган, ләкин ул аңа булышмаган. Шунда малай бу аның абыйсы түгел, ялганчы, сихерче икәнен аңлаган һәм үлем көтә башлаган. Шул чак малай дәрвиш биргән балдакка кагылган һәм аның каршысына бер җен чыккан. Җеннең куллары сәнәк кебек, аяклары юл баганалары кебек булган. Син нәрсә телисең? Сора, дигән ул. Кем син? Үтермә мине, дип кычкырган Галәүетдин. Мин кашкан улы Дахнаш, бөтен җеннәрнең башлыгы. Мин шушы балдак иясенең кулы. Хуҗам ни куша, барысын да үтим. Җир өстенә чыгар мине, дип ялварган малай. Шул ук мизгелдә ул җир өстендә учак янында пәйда булган. Ул тиз өйгә йөгергән. Әнисе аннан кайда булганын, абыйсы кайда икәнен сораган. Галәүетдин аңа барысын да сөйләгән. Әнисенең өйдә ризыгы калмаган. Шуңа Галәүетдин лампаны сатарга теләгән. Әнисе лампаны сөрткән һәм өйләренә җен килгән. Сора, нәрсә кирәк сиңа, дигән җен. Безгә кыздырылган 2 тавык һәм 1 яхшы аш бир. Аннан кит, чөнки әнисеннән курка, дип кычкырган малай. Җен күздән югалган һәм шунда ук өстәл куйган. Өстәлгә 12 алтын тәлинкә белән тәмле ашамлыклар, шикәр куйган. Галәүетдин һәм аның әнисе туйганчы ашаганнар. Берничә көннән җен биргән ашамлыклар беткән. Галәүетдин 1 алтын тәлинкәне базарда 100 динарга саткан. Шулай малай һәм әнисе байыганнар. Бер көнне базарда сатучылар кибетләрен япканнар. Эй кешеләр, кибетләрегезне ябыгыз, тәрәзәләрдән карамагыз. Хәзер моннан хан кызы Бәдәр мунчага бара. Аны бер кем күрергә тиеш түгел, дип кычкырганнар. Еракта кызлар күренгән. Аларның кулларында кылычлар булган. Иң бай киенгәне хан кызы булган. Ул пәрәнҗәсен ачкан, Галәүетдингә бик ошаган. Әгәр шул кызга өйләнмәсәм, иң куркыныч үлем булсын миңа, дигән ул. Һәм теләген әнисенә сөйләгән. Әнисе әйткән: Улым, син нәрсә сөйлисең? Тегүче малайның хан кызына кайчан өйләнгәне бар? Ләкин малай үзенекен әйткән. Әнисеннән хан янына барырга һәм кызны сорарга кушкан. Әнисе ризалашкан. Ул хан сараена барган, ләкин ханның кабул итү вакыты узган. Ана улына иртәгә барам дип әйткән. Шулай көн сайын йөргән ул, әмма сүзен әйтә алмаган. Бер көнне хан бу хатыннан сораган. Син нәрсәгә килдең? Кем син? Дигән. Минем улым сиңа шушы ташларны җибәрде һәм кызыңны хатынлыкка сорады, дигән ана. Әй хезмәтчем, мондый ташлары булган кеше кызымны алырга лаеклы дип уйлыйм. Син ничек уйлыйсың? Дигән хан. Бу сүзләр хезмәтчегә ошамаган. Ул хан кызына үзенең улын өйләндерергә теләгән.
Ләкин ул бик хәерче булган. Әй солтан дигән вәзир, белмәгән кешеңә кызыңны бирмә. Бәлки аның ташлары гына бардыр, үзе хәерчедер. Син аннан 40 табак ташлар, 40 җария һәм 40 кол сора дигән. Әнисе Галәүетдингә барысын да сөйләгән. Галәүетдин борчылмаган. Тагын җинне чакырган һәм хан сораган әйберләрне бирергә кушкан. Җин барысын да малайга биргән. Аның әнисе тагын сарайга барган. Хан байлыкларны күргән һәм кызын бирергә ризалашкан. Галәүетдин җиннән тагын 40 җария, алтын ташлар һәм яхшы ат сораган һәм сарайга киткән. Хан аны яхшы каршы алган һәм сарай салырга кушкан. Галәүетдин җиннән сарай сораган. Җин аны тыңлаган, алтын диварлы, көмеш кирпечле, алмаз түбәле сарай салган. Галәүетдин һәм кан кызы Бәдәрнең туйлары булган. Алар икәү шушы сарайда яши башлаганнар. Бу вакыйгалар турында сихерче белгән. Ул Галәүетдиннең исән калганын да ишеткән. Шәһәргә килгән, базарда 10 бакыр лампа алган һәм булай дип кычкырып йөргән. Кемдә иске лампа бар, яңага алмаштырам. Бер көнне ул Галәүетдиннең сараена килгән. Галәүетдин ауга киткән, өйдә хатыны гына калган. Ул өйдә иске лампалар эзләгән һәм сихерле лампаны тапкан. Кыз лампаны сихерчегә бирергә кушкан. Сихерче лампага кагылган һәм җингә әйткән: Галәүетдинне, аның сарайын һәм сарайдагы бөтен кешеләрне минем бакчам янына күчер. Иртә белән хан тәрәзәдән караган һәм сарайны күрмәгән. Ул кызы өчен бик борчылган. Шунда ук Галәүетдиннең аудан кайтканын күргән һәм аны бәйләргә кушкан. Хезмәтчем сине сихерче дип дөрес әйткән. Минем кызым һәм сарай кайда дип кычкырган хан. Белмим. Башын чабыгыз. Ләкин халык Галәүетдинне яклаган. Җибәр аны, җибәрмәсәң сарайыңны аударабыз дигәннәр. Хан ризалашкан, әмма 40 көн эчендә кызын табарга кушкан. Галәүетдин хатынын кайда эзләргә белмәгән. Ул кайгыдан батып үләргә теләгән. Шул вакыт ул йөзеккә кагылган һәм аның янына Кашка улы Дахнаш килгән. Галәүетдин аннан сарайны кайтаруын сораган. Ләкин җин моны эшләмәгән, чөнки хәзер лампаның хуҗасы бүтән кеше. Алайса мине сарайым янына илт дигән Галәүетдин. Галәүетдиннең хатыны бик елаган. Сихерче аны хатынлыкка алырга теләгән. Ул лампаны һәр вакыт үзе белән йөрткән. Галәүетдин һәм Бәдәр хәйлә уйлаганнар. Икенче көнне Бәдәр сихерчегә ирем үлгән дигән һәм аңа кияүгә чыгарга риза дигән. Кыз сихерченең бокалына порошок салган һәм ул йоклаган. Галәүетдин аның башын чапкан. Алар лампаны алганнар һәм өйләренә кайтканнар. Хан сарайны һәм кызын күргән. Галәүетдиннән гафу үтенгән. Галәүетдин һәм Бәдәр сарайда бик бәхетле һәм озак яшәгәннәр. Интересно, правда? Сейчас предлагаю вам проверить, насколько хорошо вы поняли текст, и повторим основную лексику. Небольшой тест по содержанию ключевым фразам у нас на сайте azatlyk.org/ada. Также подписывайтесь на наши соцсети. Мы есть ВКонтакте, в Телеграме и в Инстаграме. Скоро больше встретимся на следующей неделе. Сау булас!